Edebiyat kişisini başlayımız. Neşit Gafuri. Yüзәбез шаулаган тау-тау кебек дулкынлы диңгездә. Барабыз зур караплар арасыннан шулай без дә. Үтә һәр минут курку белән өмид арасында. Җилисә кайсы яктан бу караплар да бара шунда. Түгел мәгълүм, бара торгач бәрелерме булар ташка, китәрме бәгъзесе өскә, китәрме бәгъзесе аска. Хәвеф зур, куркыныч арта. Үлем алга килеп баскан. Халыкның язмышы шишелеш вакыт гаять якынлашкан. Ирек юк, нәкъ уенчык төсле язмыш уйната безне. Якабыздан тотып бер тарта, бер читкә ата безне. Мөкаддәс яшь, мөкаддәс кан. Китәрләрме булар юкка? Я булмаса ирештерерме безне мәңге шатлыкка? Мәҗит